Ачивка нет. Нет, почему-то есть. Почему-то есть. Сейчас, минутку. Тут 3 слайда. Hayırlı günler. İdil buyu Bulgaristan'da İslam dininin resmi kabul etуге bağışlanған İzgi Bulgar жиыны чарасына bağışlanған матбугат конференциясын башлыйбыз. Һәм безнең кунакларыбыз Наткуллин Дамир Данил улы, Татарстан Республикасы мәдәният министры урынбасары, Илфар Хәзрәт Хасанов, Татарстан Республикасы мөфтиенең беренче урынбасары, Шакиров Данис Фәнис улы, Бөтендөнья Татар конгрессы башкарма комитеты рәисе. Безнең матбугат конференциясы 2 дәүләт телендә бара. Дамир Данилович, сез әйтеп китсәгез иде, менә бу шараның үткәрелү көннәре, вакытын һәм аның әһәмиятен быел бу ни дәрәҗәдә уздырылачак? Хайырлы көн, мөхтәрәм матбугат конференцияда катнашучылар. Добрый день, уважаемые участники пресс-конференции. Традиционно в этом году мы, Министерство культуры, совместно с Духовным управлением мусульман, с Всемирным конгрессом татар, готовимся к проведению важного для всех нас мероприятия указом Раиса Республики Татарстан 19 мая. Праздник, вообще, согласно указу, 21 мая проводится, но в этом году, 19 мая, мы празднуем день принятия ислама волжскими булгарами в 922 году. Если говорить о программе мероприятия, она у нас традиционная, которая будет включать в себя праздничный концерт с участием духовных представителей, который будет на основной сцене, которая расположится рядом с памятным знаком, и на которой в 11 часов состоится официальное открытие, которое продлится ориентировочно 45 минут. В 11 часов начнется церемония торжественного открытия с участием почетных гостей. Ожидается в церемонии открытия примет участие руководство Республики Татарстан, делегаты из субъектов Российской Федерации, представители духовных управлений мусульман Российской Федерации, ближнего и дальнего зарубежья, председатели мусульманских общин с разных уголков страны, участники 15-го международного экономического форума «Россия. Исламский мир. Казан форум». У нас он проходит с 14 по 19 мая, и вот завершающий день, 19 мая, праздник Изги Булгар жиыны также вошел в программу данного форума, будет проходить 19 мая. Также ожидаем гостей с этого форума. Из тех мероприятий, которые первый раз проводятся, стоит отметить, будет работать выставка Риязэддин Фахриддин, ученый и богослов. Также, конечно же, с утра и 18 мая до позднего вечера будут работать музейные объекты. Согласно прейскуранту, до позднего вечера, как правило, работа осуществляется до 10, до 11 вечера, поскольку участники праздника, многие, конечно, зависит все от погодных условий, но приезжают заранее, за один день до проведения мероприятия. Конечно же, одним из основных событий это чтение намаза, но об этом, я думаю, отдельно расскажут коллеги. Вот, в общем, наверное, все. Біз бүтін қонақтарыбызны, Қазанда болған туристларыбызны бұл бәйрәмгә шақырабыз һәм ышанып қалабыз, ул гадәттәгечә югары дәрәҗәдә узачак. Рәхмәт.
Рәхмәт. Илфар хәзрәт, программа хакында тулырак таныштырып китсәгез иде. Быел бит инде бик затлы бүләкләр дә булачак. إن شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خير لكن добрый день. Быел Dünya Nazarаты tarafından бик күркәм шараларда кертелде, Аллаһ биргән булса, уздырга шуларны планлаштырабыз. Беренчеләрдән булып тәүбә шарасында катнашу. Кеше манара янында гадәттә ел сайын hürmetli Şeyh İslam'ımız Talgat Hazret din kardeşlerini jiyip күркәм şu şarada iman şartlarını kabatlatıp şulay vaaz nasihatlerini jitkirə idi. Bıyıl ise Allah bergan bulsa bizning hürmetli müftiyimiz Kamil Hazret'te hem dünya nazaratımızga tabi bulgan muhtasiplerimiz de, şakirtlerimiz de, din kardeşlerimiz de yakınca ulda bulsa şu şara 9 saat 30 minutta kişi manara karşısında bulacak. Şunda jıyılışıp hürmetli Şeyhülislam'ımızın күркәм nasihatlerini tınlarga niyetliyiz inşallah. Barığızın da şu күркәм şarada kütüp kalabız, hem indi ümitlenəbiz bu şu izgi bulgar jıyınının kulminatsiyası tüp şaralarının birisi bulur deyip inanabız inşallah. Allah-u Teala şu şaralarımızını hayırlı kılsa idi. Hem indi ikinciden bıyıl Allah birsa Dünya Nazarati iki etaptan turgan mahsus bir oyun işleyecek ulda bulsa hacga yollama. İş parga, iş gailege hac kılu için inşallah yollamalar oynatılacak. Bu şara şulay kuşu izgi bulgar yerinde isterlik bilgisi karşısında ile namazı okılgandan soň bulacak. Birinci etap şunlardan ibaret. Anda şu barabandan maksus şu şarlar alınıp 15 kişi şıgırga tiyişli bulacak. En evvel alarga huzur neşriyatında icat etilgen, bastırılgan kitaplar tapşırılacak. Hem indi şundan soň ikinci etapta şu 15 gaile arasından 3 gaile şular barabanda oynatılıp eýimi alarga Allah bergan bolsa hajga 2025 yılda bulacak hajga yollama tapşırılacak. Şu şarada katnaşu için biz din kardeşlerimizni yani er bilen hatını gaile agzalarını şu alarını birgeleşip şu şarada katnaşu için kütəbiz. Anda katnaşu için ertängi 8'den alıp 12'ye kadar şu isterlik bilgisi yanında anda bizning yigitlerimiz, kardeşlerimiz bulacak. Şunda pasport bilen kilip, er bilen hatın birge şunda kilip, pasportlarında olan şu zagısının mehrini ko'rsatib, alarga maxsus bilet, nomerli bilet tapşırılacak. Hem şu biletler inşallah bizning barabanda oynatılacak. Eğer de alarının şu birinci etapta isimleri atalanıp birinci minutta çıkmasalar yana kere oynatılacak. Mana şunu da iskartamiz inşallah bilip tursağız idi. Şuna göre tez arada şu barabandan nomer çıkarıldı iken, çıkarıla iken isimleri şu nomer atalına iken uzakka suzmayşa şu cemaatçılık arasında kimge şu nomer to'g'ri kele alar şu tez arada sahnaga çıkırga tiyişli bulacaklar. Hem üçüncüsü ulda bulsa indanda bizning kardeşlerimiz Damir Efendi de aytib ketdi. Ulda bulsa Dünya Nazarat tarafından müftilerimiz katnaşında ile namazı okulacak. Anda bizning yetekçilerimiz de bulacak. Allah bergan bulsa din kardeşlerimiz birgeleşip şu ile namazında katnaşa alacaklar. Şulay anda huzur neşriyat tarafından çıkarılgan kitaplarını alу mümkünligi de bulacak. Hem indi Müslüman hanımlarımız, hatınlarımız için matur etip yavluklarını beylev için mahsus şu şaralar hem indi şalu şaraları da inşallah dünyanın nazaratı tarafından biz buldururga niyet kılabız. Şu nazaratının bu yanılıklarının kırtı maksatı neden degende şu şaranın izgi bulgar jiyininin dini yönelişin kuvvetletu küşeytu inşallah. Hem barşa din kardeşlerimizni de şu
изге Болгар җыенында барысын да көтеп алабыз. Һәм инде мәгълүм дә бит быел безнең гаилә елы һәм инде хәләл дөрес итеп хәләл тормыш алып бару ел дип игълан ителгән инде назарат тарафыннан. Шушы хаҗга булган юлламалар да махсус ир белән хатын өчен парлашып бару өчен иншаллах билгеләнгән һәм гаиләнең әһәмиятен, ислам динендә аның кирәклеген, мөһимлеген күрсәтү йөзеннән шушы күркәм чараларны диния назаратыбыз, хөрмәтле мөфтиебез тарафыннан иншаллах уздырырга ният кылабыз. Менә кыскача бу безнең быел диния назарат тарафыннан уздырылачак чаралар. Ничәләргә кадәр барыр дип сез планлаштырасыз? Yani şuşa mahsus bu şarada yolamalarını oynatу şarasında katnaşu için 8 saat ertenge 8'den alıp 12'ye kadar müracaat etmek gerek pasport bilen. Hem indi ile namazından soň ol indi yakınça 12 saat 30 minuttan alıp 13 saat 30 minutta kadar mına şuşa inşallah yolamalarını tapşırıp oynatу devam edecek Allah bilsin. Bir saat devamında Allah bilsin. Данисан Исович, сезгә сорау менә шул көннәрдә бит инде бөтен Россия дин әһелләре форумы да узачак, һәм аларында делегатлары килүе көтелә. Быел күпме төбәктән киләчәк делегатлар һәм сез нинди чаралар чиратыгызда үткәрүне ниятлисез? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hayırlı gün. Hizmetleşler. Kazan Forum çaraları kısalarında biz Indiana bu yıl 14. mərtəbə bütün Россия Tatar din əhlləri jiyinin uyuşturabız. İlimizin 82 төбәгеннән 1000 делегатыбыз катнаша, 1000 Tatar din әһеле. 3 көнлек программа нигезендә biz 17-си, 18-и, 19-ы барлык делегатларыбыз, барлык Tatar din әһелләре, диния нәзарәтләре рәисләре, хөрмәтле мөфтиләребез изге Болгар җыенында катнашачак. 3 көнлек программа нигезендә алар Казан форумы эшендә катнашачак. Алар Экспо күргәзмәсе эшендә шулай ук 18 май көнне без Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов катнашында пленар утырыш булачак. Һәм шул ук көнне безнең аерым дискуссион мәйданчыкларда оештырылачак. Әлеге форумның, әлеге җыенның исеме Милли тормыш һәм дин. Һәм мин шуны сызыклап узасым килә. Менә без һәрвакыт аны Татарстан Республикасы хөкүмәте белән, Татарстан Республикасы диния нәзарәтенең ярдәме белән, Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы һәм гомумән хөкүмәте безгә караган министрлыклар белән бергә оештырабыз. Һәм бөтен дөнья татар конгрессы тарафыннан бу илебездә бердән-бер барлык татар дин әһелләрен бер мәйданга туплый торган әлеге җыен форум. Без шулай ук әлеге безнең җыеныбызда, пленар утырышыбызда һәм гомумән җыен кысаларындагы безнең эшчәнлектә барлык төбәкләрдән 82 төбәк, менә ерак көнчыгыштан алып Калининградка хәтле төрле диния нәзарәтләренә, диния идарәләренә караган безнең мөфтиләребез һәм мөфти хәзрәтләребез катнаша. Һәм шул вакытта минем менә бүгенге көндә инде катнашу селектәшлеге дә һәм алар үзләренең катнашу турында уңай карарларын кылдылар. Без әлбәттә инде ул безнең мөфтиебез Камил хәзрәт Сәмигуллин, шулай ук Россия мөфтиләр шурасы һәм Россия Федерациясы мөселманнары диния нәзарәте рәисе мөфти Равил хәзрәт Гайнетдин, Россия мөселманнары диния нәзарәте рәисе баш мөфтиебез мөфти Тәлгат хәзрәт Тәҗетдин, Россия мөселманнары дини мәҗлесе рәисе мөфти Әлбир хәзрәт Кырганов, Россиянең Азия өлеше мөселманнары диния нәзарәте башлыгы мөфти Нәфигулла хәзрәт Аширов һәм гомумән барлык төбәкләрдә мин ни өчен бу турында әйтәм. Менә без чынлыкта да Татарстанның Бөтенья татар конгрессының тарту көче һәрвакыт менә булды бар һәм без бердән-бер әлеге татар дин әһелләре җыенын оештыра торган менә мәйданны булдырабыз. Барлык әлеге төбәкләрдән килүче безнең татар дин әһелләре мөфтиятләре белән һәм мөфтиләрнең җитәкчелекләре белән бергә әлеге изге Болгар җыены эшендә катнашачак һәм чынлыкта да һәр елны изге Болгар җыенын оештыру алдыннан аның оештыру мәсьәләләрендә камилләштерү мәсьәләләре аерым карамакка
куела, менә быел да айрым барлык Татарстан Республикасындагы мәчет мәхәлләләр каршысында да Бөтен дөнья татар конгрессы каршында эшләп килүче безнең татар оешмалары тарафыннан әлеге татар дин әһелләреннән дә тыш безнең төбәкләрдән махсус рәвештә айрым делегациялар оештырылачак. Бу Идел буе турында гына түгел, якшәмбе көнне Изге Болгар җыенына без барлык менә безнең карамакта булган оешмалар аркылы татар җәмәгатьчелеген, дин әһелләребезне һәм гомумән менә безнең илебезнең президенты Владимир Путин тарафынан игълан ителгән гаилә елында, бөтен дөнья татар конгрессы игълан ителгән шәхесләр елында да менә шушы аерым ике мәсьәләгә аерым басым ясап, гаиләләр белән бергә олысын да, кечесен дә махсус аерым автобусларда делегациялар формалаштырылачак, ул эштә оештырылачак. Рәхмәт. Сорауларга күчик. Нинди сораулар бар? Үзем бирә торам сорауларны. Сез быел күпме кеше булыр дип ниятлисез? Кемгә былтырга караганда күбрәк булырмы икән? Башка елларны күбрәк була иде. Кайсы дәмтән сез әйтә аласызмы? Әйе, дөрестән дә менә соңгы 15-20 ел дәврендә төрле чаклар иде. Һәм әлбәттә халык саны иң беренчедән һава торышыннан тора. Изге Болгар җыен үткәргәндә төрле фикерләр бар бу турыда. Бәлки киләчәктә аны ничектер июнь аенда үткәрү фикерләре дә бар һәм әлбәттә аларның мәгънәсе дә бар бу фикерләрнең. Чөнки 90-нчы елларда ул шул июньнең уртасында үткәрелгән иде. Ләкин хәзерге вакытта без шул майда үткәрәбез. Ләкин аңа да карамастан һава торышы һәрвакыт төрле булырга мөмкин һәм без бүген дә күз күрәбез. Безнең бүген салкын, бер айлык, бер 3 атна айлык җәй булды. Һәм шуның өчен аны ничектер төгәл итеп әйтеп булмый. Ләкин шул ук вакытта, мәсәлән, узган ел бездә булды 20 меңгә якын кунаклар, ләкин бу ел без уйлыйбыз аларның саны күбрәк булачак. Монда Диния нәзарәте оештырган бәйге кысаларында үткәргән шул юллама уйнау, мин уйлыйм, ул сезнең ярдәмегез белән безнең халыкка җиткерсәгез һәм әлбәттә бу бәйрәмнең иң беренчедән Илфар хәзрәт дөрес әйтте, бу ысулларның төп мәгънәсе ул дөрестән дә дини юнәлешне күтәрү. Һәм әлбәттә мин уйлыйм, бу ел бу бәйрәмдә шул менә дини кешеләр, дини ният белән килгән кешеләр күбрәк булса, ул яхшы булыр иде. Иншалла. Безнең менә мин истәмә рәвештә шуны әйтеп узасым килә. Әле менә хөкүмәтебез тарафыннан зурдан кубып оештырыла торган әлеге чаралар алдыннан 89-нчы елда башланып киткән безнең хөрмәтле мөфтиебез Әлгасад хәзрәт Таҗетдин менә беренче сукмакларны салган вакытта әлеге Изге Болгар җыенында 2000нче еллар башында менә бөтен дөнья татар конгрессы тарафыннан да Болгар җыеннары оештырылган вакытта барыбыз да хәтерли. Менә әле бу инфраструктура төзелгәнчә хәтле безнең бигрәк тә менә Чувашстаннан үзебезнең татар дин әһелләре җитәкчелегендәге татар җәмәгатьчелеге әби апалар белән, автобуслар белән, әле асфальт юллар булмаганда да менә гап-гади япмаларын, тинчекләрен тиеп, менә шунда тәүбә кылырга, үзләренең рухи яңарышы буларак әлеге Болгар җыенына җыелып килде. Меңләгән халык белән әлбәттә хәзер бүгенге көндә Аллаһка шөкер шартлар да икенче төрле. Июнь аенда оештырылган вакытларыбызда барыбызда хәтерли. Безнең менә быел Татарстан районнарында 8-9 июнь сабан туйлары булганга күрә, 14-15 июнь көне безнең Бөтен Россия авыл сабан туе Пермь краеның Барда авылында. Шулай ук безнең 5-6 июль Мариэлда федераль сабан туйлар, Калининградта сабан туйлар, гомумән Ирак чыгыштан килгәнгә хәтле менә Бөтен Россия күләмендә сабан туйларыбыз оештырылып килә. Һәм менә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгын билгеләп үтү вакытында шундый мәсьәлә күтәрелде. Туган көннең вакыты күчерелми, менә аның 21 май дип
билгеләнде. Әлбәттә 21 май ул атна уртасы булганга күрә ул инде халыкны туплар өчен, җыер өчен һәм җәмәгатьчелеккә җыелу өчен уңайсыз вакыт. Ләкин иң якын арадагы датасы әлбәттә аның якшәмбе көнне 19 май билгеләнүе бик дөрес әйтелде. Һава торышлары белән дә бәйле. Шул ук вакытта менә минем аерым ассызыклыйсы килә. Бүгенге көндә адәм баласы өчен барлык юл мәсьәләсе дә, барлык шартлар тудырылган. Безгә моны яңа рухи яңарышның дәвамы буларак әлеге изге Болгар җыенын халыкка җиткерү мәсьәләсе кирәк. Аның бит төп мәгънәсе менә баласы, чагасы белән, улысы, кешесе бергә гаиләсе белән, менә үзләренең япмалары белән бергә җәмәгать намазын укып, тәүбә мәрасимендә катнашып, безнең хөкүмәтебез тарафыннан, министрлык һәм Мәдәния нәзарәте тарафыннан бәйгеләрдә катнашып, аерым бер гаилә җыенына, гаилә бәйрәменә әверелүне максат итеп куябыз. Һәм изге Болгар җыенының да инде төп максаты да менә бу рухи азыкны алу халкыбызга, менә җиргә ятып үзенең менә бу рухи яңарышын аңлату һәм япмаларда бергәләшеп аларның азык-төлек белән бергә, гаиләләр белән менә үзләренең күңел эшләрен башкару. Шуңа менә безгә бергәләшеп сезнең белән мәсьәлә мәгълүмат чаралары белән без сездән инде ярдәм сорыйбыз. Халыкка менә бу мәсьәләне дә җиткерү кирәк. 19 май менә Болгар җыены әле Сабан туйларга хәтле барлык монда Татарстандагы халкыбыз гына тартылмый, аның тарту көче, гайрәте бик зур Болгар җыенының. Ул безнең гомумән милли һәм дини чара. Менә бу ике төшенчәне берләштерә торган чара. Шуңа инде безнең халкыбыз яшәгән, татарларыбыз яшәгән төбәкләрдә дә безнең тарафтан аерым менә бу автобуслар белән эш оештырылачак. Сораулар бар? В этом году пройдет выставка из Лудина. Почему решили провести выставку? И связано ли она как-то с выставкой, которая в 2019 году открывалась? Фархан. Var, да? Да. Дамир Данилович. Ну, в первую очередь хочу сказать, что ежегодно к проведению изга Болгар җыены есть уже традиция, наверное, сложилась о проведении параллельно выставочных проектов, которые так или иначе имели бы некое смысловое содержание с содержанием праздника. Мы все помним, в прошлом году у нас была замечательная экспозиция реликвии пророка, да, которая была в памятном знаке. В позапрошлом году у нас была выставка. Я думаю, вот это вот продолжение традиции. И буквально недавно мы праздновали юбилей Ризаэддина Фахриддина, человека, который действительно внес большой вклад как ученый, как просветитель. И я думаю, знакомство с его творчеством. У нас есть замечательный музей в Альметьевском районе, музей Ризаэддина Фахриддина мемориальный. И я думаю, знакомство с его творчеством – это достаточно уместное мероприятие выставочное в рамках. Сейчас год семьи, как раз Нет, здесь наоборот это только усиливает социальное значение. Тот вклад Ризаэддина Фахриддина в первую очередь не просто как богослова и религиозного деятеля, а как просветителя. И когда мы говорим о просвещении, когда мы говорим о том, что именно сохранение национальной идентичности для татарского мира, эпоха именно становления, эпоха его именно деятельности, когда он внес очень весомый вклад, и на сегодняшний день вот по его именно под авторство, под его издание, которое входит под его авторством, именно говорят о том, это и вопросы и воспитания, и нравственного воспитания, семейных наших ценностей.
Поэтому, когда на нашей вот этой священной земле, на Булгар жиыны, мы хотим донести до населения то, что у нас есть выдающиеся личности. И это же эпоха конца 19-го, начала 20 века. Не просто личность Резати Фахритдина раскрываем, мы раскрываем еще этим то, что в эти годы очень многие наши меценаты, религиозные деятели, вносили вклад именно в сохранение национальной самоидентичности. Строились мечети, мечети махалялер, медресе, религиозные и светские именно образовательные учреждения, издавались газеты, журналы. Вот эта эпоха, она именно посредством этих трудов тоже раскрывается. А для нас это очень важно на сегодняшний день вот донести, и очень много выражений и трудов, на основе этих трудов именно формируется и образовательная деятельность наших очень многих национально-культурных центров в регионах с компактным проживанием татар. Рахмет. Anda değerli Fenler Akademisi'nde hem tarihçisinde okullar ulaşır. Meclis okullar, ondan sonra bayram dünyasında ortadan okullar. Bizim teki tarihçisinde bir bahis çıktı. Bu yavruya birine oturmuş bunda var. Kimde tek iki de var. Ve Allah iki de kullanmışlar. Başlar ya, kimde tek iki de. Birine oturmuşlar, birine bu tarz çıkmasın. Baştan da birine oturmuş. Рәштабы ол вақытты башта оқ белгіленді. Біз оның ВКС-тан арысын қатнаштық. Біздің Татарстан Республикасы рейсі Рүстем Нұрғалиевич Минниханов қатнашындағы 14-ші бүтін Россия татар дин әхілдері жиыны түшке қатлы планлаштырыла. Сағат 9-дан 9-дан 2 сағатлік. Сағат 2-ден 4-ке қатлы біздің дискуссион майданчықлар, шулық тарафынан біздің Шихабетин Мәржани оқулары, біз аны біргелешіп, бүгінгі күнде Россия Мүфтилер Шурасы һәм Россия Федерация Мөселманнары дини нәзарәте рәисе Мөхтәрәм Мөфти Рауил Хәзрәт Ганиетдиннең хаты нигезендә эшлибез Тарих институты белән берлектә. Шуңа күрә дискуссион майданчыгы белән пленар утырыш вакыты кисешми. Да, вопрос есть по поводу мастер-класса по каллиграфии. Кто его будет проводить и почему и решили провести мастер-класс? Мастер-класс будет проходить в экспозиции Музея письменности, которая расположена под открытым воздухом, рядом с Музеем булгарской цивилизации, в правой части. Кто будет каллиграфию проводить, я думаю, более подробную программу по мастер-классу мы отдельно проинформируем об этом. Хорошо? Есть вопрос по дате. То есть раньше когда-то изготовил полгода проводилось летом. Сейчас он почему-то вы сказали, на 21 мая на весну. Сейчас на 19 мая. Это как-то связано с месяцем? Как он называется? Или это даже... Нет, это никак не связано. Вообще история, как уже Данис Фаниш сказал, история праздника или даже не праздника, а этой традиции, она была в 1989 году. И если вот брать вехи празднования, да, из Булгарджина, в 1989 году это было начато. И в 2013 году, в соответствии с указом Раиса, было открытие памятного знака. И был обозначен праздничный день, который 21 мая, это был день открытия памятного знака. И впоследствии этот день был признан праздником Дня принятия ислама в 1922 году. И именно с этого периода основной датой проведения, официальной датой проведения считается 21 мая. Если это попадает, как Данис Фаниш сказал, на среди недели, то дата смещается или раньше, или позже. Данис Фанисович, менә дин әһелләре җыенына яңа төбәкләрдән вәкилләр булачакмы? Безнең менә шулай ук ерак көнчыгыштагы төбәкләрдән бүгенге көндә шул ук Комсомольск, Амуре, Сахалиннан да татар дин әһелләре
жыйыла менен яңа төбәкләр дигән вакытта безнең шулай Сахай Кучидан да менә яңа төбәкләр дигән вакытта безнең делегатларыбыз катнаша. Әлбәттә, иң зур делегация ул безнең үз күршеләребез Башкортстаннан. Һәм менә бүгенге көндә biz әгәр дә безнең 74-76 төбәктән булса, хәзер инде аның саны 82. Һәм шулай ук Донецк республикасыннан һәм Луганск республикасыннан да безнең татар дин әһелләре катнашачак. Мөфтиләре була, иншалла булса. Рәшид хәзрәт Брагин ул безнең Донецк халык республикасы мөселманнары дини дәресе рәисе һәм Донецк мөселманнары җәмгыяте дини оешмасы рәисенең дә катнашуы көтелә. Дамир Данилович, концерт программасы дип әйттегез, бәлки кемнәр киләчәген әйтерсез. Хәзерге вакытта концерт программасы тупланып бетә, ләкин хәзер үк әйтергә мөмкин. Концертта риваят группасы катнашачак. Марсель Вагизов, Марат Галимов, Закир Шагбан, Шәһәр филармониясының балалар ансамбле. Һәм әлбәттә программаның эчтәлеге ул күбрәк дини әсәрләрдән торачак, ул мөнәҗәтләр булачак һәм шул менә дини эчтәлегенә басым күбрәк булыр. Тагын әйтеп китим, программа сәгать 9-дан башлап, сәгать 2-га хәтле була, ләкин шул ук вакытта сәгатен 1-дә ачылыш церемониясе булачак һәм илә намазыннан соң юлламаны уйнату чарасы да узачак. Рәхмәт. Әйе, дөрес, бу гадәт күптән түгел генә килде һәм шул изге Болгар җыйны кысаларында Болгар тыюлыгының территориясендә Россия көрәш ярышлары узачак. Әйтә алмыйм. Аны безнең аерым көрәш федерациясе оештыра. Шулай көрәш белән берлектә аударышта булачак әле. Ул безнең татар тукымлы атларның менә әлеге көрәштә, менә аударышта инде аерым абсолют батырга безнең квадроцикл бүләк ителәчәк. Исфар хәзрәт, монда сез әйттегез инде, әмма ашыклык кертүне тагын бер тапкыр ашыклык кертеп китсәгез иде, миңа сорау килгән иде. Бушлай булачакмы дип сорыйлар, тагын бер тапкыр ашыклык кертеп китсәгез иде. Хаҗга юллама уйнату, теге шул хакта Алла бирса, барысы да бушлай, әле махсус диния назаратынан шундый әле канунда кертелгән, анда диния назараты хезмәткәрләре катнаша алмаячак. Шөбһә булмасын өчен, шикләнмәсен өчен, фақат шушы менә кем ниятли, кем катнашырга тели, рәхим итеп әйтеп китүемчә, иртәнге 8-дән алып 12-га кадәр шушы истәлек билгесе янында булган егетләр безгә мөрәҗәгать итеп, паспортларында булган ЗАГС мөһерен күрсәтеп, ир белән хатын парлашып бергә булырга тиешлеләр. Менә шушы бер нинди теге акча да, бер нәрсә дә алардан соралмый иншалла. Һәм инде теге аңлагыз 6 кешелек ул 3 пар, гаилә пары, 6 кешелек иншалла хаҗга юллама. Түләүсез иншалла, Алла безгә рәхим итсеннәр, көтәбез барысында. кем спонсор? Диния назараты әлбәттә. Рәхмәт. Диния назараты. Яхшы. Сораулар бармы? Үзегезнең җиткерәсе фикерләрегез калмадымы? Журналистларга һәм тыңлаучыларга. Форум куллыкка катнашам дигез. Мен хәзергә форумга күпме кеше тіркелгән. Төгәл итеп әйтә алмыйм, ләкин 70-тән артык чит ил катнашачак дип беләм. 70-тән артык. Илләр саны башка елларга караганда Әйтә алмыйм динамикасын. Брифинг әле генә үтте. Анда без төп оештыручылар түгел, шуңа күрә төгәл итеп әйтә алмыйм.
Жакшы. Суроолоруңуз болмаса, тилек тагдимдериңиз жокпу? Сизге. Аларга. Халкыбызга, жамаатчылыкка жит керек. 19 май барыбызда Болгар жыйынына. Аллах берсин. Тегалибиз. Быздырға Алла ясыға. Рахмат барыңызга.